Безнең студиябызга ул шулай килеп керде. Кыяфәте нәкъ замана яшьләренчә, ә фикерләре бүгенге үсеп килүче буынга хас түгел. Аралашуны үзенең яраткан шигыреннән башлады. Шын күңелемнән кайгыртып, телемнең киләчәген. Мин татарны сатмамын һич, читләргә бирешмәмен. Тукай әйткәндәй, туган тел, ул матур тел, белегез. Ул күп нәрсә өйрәткән тел. Телемә сүз әйтмәгез. Аның белән тәүге очрашуыбыз Нурлы як әдәби берләшмәсе утырышында булды. Анда да Алисия катнашучыларны ялкынланып үз шигырен укуы белән гаҗәпләндерде. Актив кыз мәктәптәге театр постановкаларында да катнаша. Быел 11нче сыйныфны тәмамлый. Габдулла Тукай ул һичшиксез соклануга һәм горурлануга лаек кеше. Чөнки шундый авыр тормышны узып, ул үзендә кешелекне саклап калган. Бу минемчә бик зур нәрсә. Тукай ул тарих, ул легенда. Әлегә яшь шагыйрәнең әдәби копилкасында 40лап шигыре бар. Бердәм дәүләт имтиханнарына әзерләнү чоры чыгарылыш сыйныф укучысына иркенләп каләм тибрәтергә ирек бирми. Шулай да күңел иҗатка тартыла, язасым килә ди ул. Тукай шигырьләрен уку ул бик кирәк нәрсә, чөнки хәзер бик актуаль проблема, балалар татар телен белми. Бу мине бик каты сыкрандыра, чөнки мин үзем татар телендә сөйләшеп үстем. Мине дәвәни шулай воспитать итте. Һәм мин татар телен белмәгән баланы күргәч шок катам. Чөнки ничек инде ул менә телеңне белмичә үсү? Киләчәктә үзенең кем буласын әйтергә ашыкмады Алисия. Сер булып калсын диде. Без килештек. Һәм бүгенге заман яшьләре арасында да татар теле дип янып йөрүче Габдулла Тукай дәвамчылары барлыгына сөендек. Китте йөзеп алга таба, су өстеннән бер аккош. Йөрәк тавышына бара, күңеле тулы сагыш. Китә алга, туктамыйча, һаман су өсте буйлап. Өскә таба карамыйча, гомерен генә уйлап.